Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 13 февраль дүшәмбе. Минел Захмәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, күңел тынычлыгы теләп калабыз. Алдагы минутта тарихка кирип калган кайбер вакыйгаларны бергәләп карап китик. 2012 елдан башлап ЮНЕСКО оешмасы тәкъдиме белән 13 февральдә халыкара радио көнен билгеләп үтәләр. Бәйрәмне гамәлгә куючылар белдерүенчә, ул радионы элемтә чарасы буларак кына түгел, радиога катнашы булган барлык кешеләр арасында хезмәттәшлекне ныгытуга да юнәлтелгән. Радио дөньядагы иң зур аудитория өчен элемтә һәм аралашу чарасы булып калуын дәвам итә. Бүген кинокамераның туган көне. 1895 елның 13 февралендә абыйлы энеле Люмьерлар хәрәкәтләрне сурәтләүче беренче аппаратны патентлый. Тиздән алар катнаш кинокамера уйлап табуны тормышка ашыра. Шул ук елның декабрендә Парижның Капуцинок бульварында улар тарафыннан Ла Сьют вокзалына поездлар килү фильмның беренче ачык түләүле киносеансы оештырыла. Ел сайын 13 февральдә интернет дуслыкка багышлап интернет дуслар көнен билгеләп үтәләр. Бу тормыш хәлләренең нинди булуына да карамастан, дусларыбызның никадәр кадерле һәм әһәмиятле булуын искә төшерер өчен эшләнә. Интернеттагы дуслык балалар һәм өлкәннәр өчен багланышларның табигый дәвамы булып тора. Бүген бөек рус опера җырчысы Федор Шаляпинның тууына 150 ел. Гади крестьян баласының түбәннән күтәрелеп, төрле вакытта Марин һәм зур театрларда солист, Метрополь операда чыгыш ясаган җырчының даны дөнья буйлап таралган. Казанда атаклы якташыбыз легендар басының тормыш һәм иҗат юлын чагылдыручы музей эшләп килә. Бүген биредә Шаляпинның юбилеена багышлап чаралар узачак. Көндезге сәгать 3тә Мәскәүнең Бахрушин исемендәге музей хезмәткәрләре катнашында яңа күргәзмә ачылу көтелә. Шулай ук Шаляпинның шәхси әйберләрен туплаган музей каталогын тәкъдир итү кичәсе дә була. Федор Шаляпинның иҗатына битараф булмаган тамашачыларны чараларга көтеп калалар. Ә без исә сезне Федор Шаляпин музейына бергәләп сәяхәт итәргә чакырабыз. Биредә иң кадерле экспонат кайсы дигән сорауга бер дә уйлап тормыйча барысы дип җавап бирәләр. Мең 18 елдан башлап Горький музейына Шаляпин исемендә килеп кушыла. Шулай итеп, бүгенге көндә бер бинада урнашкан ике дусның, ике бөек шәхеснең исеме янәшә атлый. Атаклы опера җырчысы Федор Шаляпин Казанда туа. Бу турыда музейда сакланучы тарихи чиркәү китаплары дәлили. Писарь ашыгып Федорның фамилиясын Шаляпкин дип ялгыш язып куйган була. Казан җырчының соңгы көненә кадәр күңелендә дөньяның иң яхшы шәһәре булып кала. Казанны исендә гел тота, гел Казан турында уйлый, и даже аның бармына шуны үзенең истәлекләрендә шундый сүзләр. Я был на многих морях и океанах, в Средиземном море и в Адриатическом, но лучше озеро Кабан я не знаю, не видел. Шулай итеп, сыкланып, менә шулай итеп, җылы сүзләр белән Казан турында әйтә. Җыр сәнгате үрләрен яулау да Шаляпинның Казанда башлана. Монда чиркәү хорында җырлый башлаган һәм зур сәнгать белән очрашудан беренче тәэсирләрен дә безнең шәһәрдә алган. Шунысы кызык, Максим Горький һәм Федор Шаляпин Казанда бер үк чорда яшәсәләр дә, аларның юллары Петербург шәһәрендә кисешә. Нәкъ менә Казан турындагы истәлекләр аларның якынаю сәбәбе була да инде. Соңрак Фаруста очрашып, Горький белән Шаляпин бергәләшеп Федор Ивановичның биографик китаплары өстендә эшлиләр. Шаляпин Алексей Максимовичка әйтә, миндә бер зур хыялым бар ди, үземнең тормышымны язасым килә ди. И Горький миңа әйтә, ярар, мин сиңа булышырмын ди. И 1913 елны Фаруста алар очрашалар. И шул вакытта Шаляпин үзенең истәлекләрен стенографисткага
әйтә, сили ул язып бара, литературную обработку шушы әсәрнен инде ясы Алексей Максимович Горький. Именно безнең музейда бар ул беренче мәртәбә ул чыга журналда, летопись дигән журнал була, Санкт-Петербургта чыга ул. Именно 17 елның шуннан чыга башлый, и 1927 елда инде ул китап булып чыга, менә страницы моей жизни дип атала. Экспозиция үзәгендә бөек артистның кызы Ирина Федоровна бүләк иткән шәхси әйберләр коллекциясе урнашкан. Биредә Мамонтов бүләк иткән рояль, Бородинның «Князь Игорь» операсында Хан Кончак роленың театр костюмы, аның тавышы язылган витрол һәм пластинкалар, театр афишлары һәм программалар, рәсем эшләрен күреп була. Коллекционерлар тапшыралар, казанлылар тапшыралар музейга. Ничен дисәң, бездә бар Шаляпинның беренче фотографиясы Казанда төшкән 1897 елда. Силецкий дигән Галина Ивановна Силецкая дигән кеше, ул безгә аны тапшырды, ул фотография экспозицияда күренә. 17 елда Париждан бер турист булды безнең музейда, и ул булып чыкты Шаляпинның туганнан внугы. И шул менә аның Франциядән безгә менә килделәр, җибәрде ул Иван де Ламур дигән кеше, ул безгә җибәрде менә Шаляпинның тоже шәхси әйберләрен. Улар хәзердә Парижда яши, и менә күргәзмәдә инде күрә алалар, килгән кешеләр күрә алалар Шаляпинның пальтосын, беренче синтетический пальто шуба. Ул менә 1932 елны Лондонда аны Шаляпин өчен тигәләр аны. И ішкі кісәдә, шушы шубаның ішкі тунның ішкі кішәсендә лейбл бар. Анда язылган Федор Иванович Шаляпин дип. Әгәр миндә нинди ут янганын һәм шәм кебек сүнүен белсәләр иде дип әйтә торган була Федор Шаляпин дусларына, аларны сынчы булырга тиешлегенә ышандырып. Танылган опера башкаручысы Федор Иванович оста рәссам һәм сынчы да була әле. Ул таланты хәтта сәхнәдә дә күренә. Шаляпинны грим виртуозы дип йөртәләр. Замандашлары аның грим ясау усталыгын Коровин һәм Врубель рәсемнәре белән чагыштырганнар. Федор Иванович беренчеләрдән булып битен генә түгел, кулларын, хәтта гәүдәсен дә гримлаштыра. Очи черные, очи жгучие, очи страшные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас, я не буду. 1912 елда Шаляпин автобиографик материаллар җыер өчен Казанга кайта. Кама Идель край газетасы былай дип яза. Шаляпин Өяз земствосында 20 ел элек письма булып хезмәт иткән, элек яшәгән Аметьево бистәсендә булды. Шаляпин булачак китабы өчен үз кулы белән фотосурәтләр төшерә. Аларны Казан музеена Горькийның хатыны Екатерина Павловна Пешкова бүләк итеп калдыра. 1922 елны Шаляпин Китай эмиграцияга и жиреинде по городам и весям поет и в больших зур сахналарда жырлый инде Европаның зур сахналарында, Италияда, Францияда, Америкада, Японияда, Китайда. Именно хәзерге вакытта, хәзер инде менә шул Шаляпинның җырган, җырлаган юллары буенча фәнни хезмәткәрләр, журналистлар, жюрилар, җыялар, кызык материаллар. Бер хатында Ирина Федоровна кызына инде яза, шулай итеп, где бы я не умер, пусть даже за границей, пусть похоронят меня на Волге, над самой рекой, чтобы мимо попали плоты, расшивы, баржи, чтобы русские простые люди песни пели, чтобы стрижи весело со свистом прорезали воздух. Шулай дип яза ул, да? Бу рәсемдә Казанның Николаев урамы, хәзерге Ленин бакчасы сурәтләнгән.
бик тырышып карасаң, биредә беренче тапкыр театр тамашаларын карап, бөеклеккә юл башлаган 10 яшьлек Федор Шаляпин да табып була. Жер йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Без тур эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көн теләп дәвам итәбез. Бөек рус җырчысы Федор Шаляпинның исеме дөнья күләм танылган булса, Сандугач, Соловей халыкара бәйгедә катнашучылар әлегә мондый үрләр турында хыялланалар гына. Шушы көннәрдә Казанда узучы бәйге турында без Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты, Казан дәүләт сәнгать институтының җырчылар әзерләүче кафедра бүлеге мөдире, профессор Венера Ганиева белән сөйләшербез. Бүген танылган яраткан җырчыбыз студиябызның кадерле кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Венера ханым. Хәерле көн, Эльза. Мөхтәрәм тамашачылар, милләттәшләр. Ходай сезгә шул кадәр матур тавыш биргән, сандугачларга тиңлибез үзегезне. Һәм инде менә сез уйлап тапкан бәйге дә миңа калса башкача сандугачтан башка исем булырга мөмкин түгел. Мөмкин дә түгел. Әйе, шулаймы? Шулай. Без бүген шундый истәлекле көндә сезнең белән очраштык. Менә Федор Иванович Шаляпинның туган көне. Һәм безнең Сандугач Соловей конкурсының 10 еллыгына багышланган безнең әңгәмә бүген булачак бит инде. Менә 26 февральдә, Алла берсә, юбилейлы Сандугач Соловей конкурсы була. Дөрес, бу минем күптәнге хыялым иде. Инде укыганда ук конкурсларга йөридерик бит инде барыбызда. Шунда мин Архипова конкурсларын, образцовый конкурсларын күреп инде мәйтәм, мәйтәм. Мин дә заманда шундый үземнең конкурсымны булдырсам, шулай хыялланып яши идем. Һәм менә 10 ел элек рәхмәт безнең мәдәният министрлыгыбызга минем тәкъдимне алар шулай хупладылар һәм Айрат Минимуллович менә нәкъ менә әйдә без синең конкурска без Сандугач Соловей дигән исем бирәбез ди. Мин инде ризалаштым, чөнки Сандугач дигән сөз гомумән гомер буе мине җитәкләп барды бит инде. Әйе. Мин заманда Алябьевның Соловейн җырлыйдыр инде. Республикага шундай зур кунаклар килгәндә гел мине җырлаталар шушы Соловей романсын инде. Һәм инде әлбәттә татарча әсәрләрдә минем Сандугачка багышланган бик күп булды. Менә шулай конкурс туды, мондый исем менә минемчә бик матур булган исем, бик әйбәт. Инде хәзер нинди таләпләр куясыз менә бу катнашучылар алдында? Яшь чигедә юк бугай, репертуар ягыннан да шул хәтлек уңайлы конкурс булып чыккан бу сезнең. Әйе, бу бик демократичный конкурс булды. Калган конкурсларга караганда. Дөрестән дә аның шартлары шундый уңай. Җыр сәнгатенә гашыйк булган һәрбер кешегә 4 яшьтән алып, безнең 80 яшькә кадәр катнашучылар булды. Менә шу 10 ел дәверендә һәрбер әйтегендә җырга гашыйк булган һәрбер кеше, безнең битен халык бик җырга гашыйк, талантлар бик күп. Алар инде үзләренең сәләтләрен күрсәтергә гел омтылалар. Менә Сандугач конкурсына киләләр. Безнең конкурс аша инде бик күп меңләгән шулай конкурсантлар, катнашучылар узды. Һәм елдан ел конкурсыбызның абруе да арта. Ул бит инде хәзер безнең халыкара конкурсын исемен йөртә. Чит илләрдән бик күп киләләр, бөтен регионнардан киләләр. Һәм быел безнең ул заочный, очный формада уза. Заочный форматта уздыру ул шулай ук уңай тәэсир итә без аларны. Шулай ук бәялибез. Бөтен жюри әгъзалары белән карыйбыз, тыңлыйбыз һәм һәр вакытта инанабыз шуңа. Безнең халык бик җырларга ярата икән. Менә җырларга. Шуннан да конкурслар нәрсә ул җыр аша аралашу бит. Алар монда очрашалар, танышалар, дуслашалар. Аннары инде аларның аралашулары дәвам итә. Бер-берсе белән анда телефоннар алышалар инде. Гомумән безнең дуслык конкурсы дип тә әйтсәм була инде. Менә
Әле менә күптән түгел сезгә мактаулы остаз дигән исем дә бирделәр, лайык булдыгыз шундый мактаулы исемгә. Ул бик зур исем. Шулай. Бу мин сәнгать мәдәният институтында 25 ел. Инде шушы җырчылар әзерләү кафедрасын мин җитәклим. Һәм шушы 25 ел эчендә инде минем йолдызларым, минем шәкертләрем бүгенге көндә бөтен безнең республика гомумән төрле сәхнәләрдә үзләренең талантларын, үзләренең сәләтләрен гел исбатлап торалар мин аларга. Алар белән бик канәгать һәм шатланам аларның уңышларына. Бүгенге көндә 30-дан артык минем шәкертләрем сездә белем алалар, укыйлар. Юк, алар 30-дан алар зур исемгә лайыклы булдылар. Атказанган артистлары, халык артистлары исеменә бу бик зур дәрәҗә. Минем өчен дә әлбәттә һәм алар өчен дә. Укучыларга да бит бу зур шатлык, зур вакыйга сезгә, шундый зур остазга килеп керүләре, сездән белем алулары. Менә алдан әйтеп киткән идегез инде, күп кенә конкурсларда үзем дә шундый абруйлы исемнәр, Образцова, Архипованы атадыгыз, име? Менә конкурсларга гомумән нәрсәләр бирә икән менә аларга, катнашучыларга дип әйтмәкче булам. Шул исәптән сезгә дә, бәлки исегездә дә. Менә безнең конкурска хәвәскәр җырчылардан, башкаручылар катнашалар, профессионал. Без һәрберсен бәялибез. Безнең жюри әгъзалары бик абруйлы. Нәрсә бирә? Әлбәттә, үсеш өчен бик зур стимул бирә. Стимул. Менә без дә бит заманда гел йөрдек. Үзебезнең профессионал белемебезне исбатлар өчен, безгә нинди бәя бирер өчен дип без конкурсларга барадык. Кайдалар оталарык, лауреат буладырык, кайдалар дипломант кына буладырык. Аннары уйлый башлыйсың инде, менә дипломант, дипломант, нишлә мин дипломант, нишлә мин лауреат түгел. Шуңа ул инде бик зур этәргеч бирә. Амбициялы кешеләргә бигрәк тә, әлбәттә без барыбыз да амбициялы, барыбыз да. Шуңа күрә конкурслар алар бик әйтегендә файдалы һәм профессиональ үсешкә ул шундый бик зур мәктәп. Нер ханым, алай булгач инде без нәтиҗәләрне көтеп калабыз. 26 көнне моның нәтиҗәләре игълан ителәчәк. Инде менә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Кызганыч вакытыбыз менә шулай узада китә. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт килгәнегез өчен. Менә безнең фондта 1990 елда сезнең катнашта бер бик матур концерт язылып алынган иде, диме? Анда кояшларың белән килсин миңа дигән. Шундый бик матур бер җыр Алмаз яңгырый. Менә шул җырына тамашачыларга куеп, алар белән сау булашыйк әле. Ярыймы? Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Мин Әйзәх Мәҗәтова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.